Әкият Төскәй дигән кыз турында. Төскәй бик хисчән кыз, шуңа күрә ул гел елый. Моңсу булса да елый, сөенсә дә елый, борчылса да елый. Яңа яшьләр ясалсын өчен аның махсус тир безләре һәм искеләреннән котылыр өчен махсус торбалар, яшь нокталары бар. Ул шулкадәр күп елаганга көн эчендә 284 грамм күз яше җыела, ә елына 132 литр яшь ага. Гомумән, әгәр игътибар белән карасагыз, Төскәйнең гел елаганын күрерсез. Төскәй даими рәвештә бүлеп чыгара торган базар яшьләре нечкә өч катламлы тышлык ясый. Алар Төскәйне каплый һәм пычрак чүптән саклый. Төскәйнең нәкъ каршысында барында беркетә торган лайлы тышча урнашкан. Аның өстендә Төскәйне юешләп тора торган су катламы бар. Ул аңа куркыныч тудырган бактерияларны куа һәм аның тәнен, мөгез катламын җәрәхәтләрдән саклый. Һәм ниһаять липид катламы майлы нечкә катлам. Ул ислекне шома итеп саклый һәм Төскәйгә күрергә мөмкинлек бирә. Башка катламнарын парга әйләндерүдән саклый. Гадәттә көн дәвамында Төскәй базар яшьләренең ничек тырышып эшләгәнен сизми дә кала. Аның бөтен мәгънәсе дә шунда. Әмма бер көнне Төскәй Суганкай белән танышты. Суганкай шундый матур иде. Ялтырап торган шәмәхә курткасы аңа шундый нык килешә, ә хушбу исе шундый тәмле. Һәм менә Төскәй Суганкайны кунакка чакырды. Ләкин Суганкай курткасын салам дигәндә генә куркыныч бер хәл килеп чыкты. Суганкай курткасын салганда химик реакция башлана. Курткага тәмле ис биргән сульфоксид бик тиз арада сульфон кислотасына әйләнә. Ул озын исемле сасы матдәгә әверелә. Эсоксид тиопропианальдегиды була ул. Бүленгән газ Төскәйне яндыра. Һәм ул чыдар хәле калмыйча, үкереп елый башлый. Рефлекс эшләре базарникеннән аерыла. Ә бит Төскәй шундыйларга гына өйрәнгән иде. Рефлекс эшләре зыянлы матдәләрне яки кисекчеләрне юып төшерү өчен кирәк. Алар күп итеп бүленеп чыгарыла һәм аларның су катламында антитәнчекләр күбрәк. Алар микроорганизмнар керү мөмкинлеген булдырмый. Төскәй белән Суганкайның кәефләре төште әлбәттә. Алар бергә була алмыйчакларын аңладылар. Чөнки Суганкай курткасын салган саен Төскәй һәрвакыт елап җибәрәчәк. Шуңа күрә алар аерылышырга булды. Суганкай китү белән Төскәй елаудан туктый. Һәм шунда ук яңадан елый башлый. Ләкин бу юлы аның яшьләре рефлексныкы түгел, булар эмоциональ күз яшьләре. Кешеләр бик моңсу булса яки бик бәхетле булсалар, үзләре белән идарә итми башлар кебек. Бу исә куркыныч хәл. Эмоциональ яшьләрнең бүленү максаты бер. Алар тиз генә кәефне тәртипләргә, башка физик реакцияларны, әйтик, ишайган пульсны һәм әкренәйгән сулыш алуны нормага салырга тиеш. Ләкин кайбер галимнәр әле һаман да теге яки бу яшен ни өчен үзеннән-үзе файдалы булуын аңлата алмый. Алар социаль механизмда, симпатия билгесендә буйсынуны күрсәтү чарасы да була ала. Ләкин кайбер тикшерүләр эмоциональ күз яшьләрендә бик күп күләмдә стресс гормоннарының, әйтик, эндорфин сыйфатында авыруны басала торган АКТГ белән энкефалинның булуын күрсәтте. Бу очракта эмоциональ яшьләр төсле катлауны тынычландырып кына калмый, алар башкаларга аның халәте турында хәбәр итә. Суганкай белән шулай килеп чыгу бик кызганыч әлбәттә. Ләкин борчылма, Төскәй. Синең сәламәтлегеңне саклый торган 3 төрле күз яшьләре булганда бар да шәп булачак. Менә күрерсең.